Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңалык тенденциялар тудыручы кешеләр бар. Бу кемнәр? Әлбәттә инде җырчылар. Алар артыннан меңләгән кеше иярә. Аларның аккаунтларына меңләгән кеше языла һәм бу шулай ук әле хакерларның да игътибарын җәлеп итә. Хәтерләсәгез, күптән түгел генә Илназ Бахның да аккаунтын ватканнар иде. Бу тема актуаль, шуңа күрә без сезнең белән бүген Instagram турында сөйләшәчәкбез. Кем Instagramда аеруча танылган? Кем адым сайын реклама белән шөгыльләнә? Кем шәхси тормышын ачып сала? Җырчыларның аккаунтларын җентекләп күзәтеп чыгыйк әле. Бу музыкаль каймак хит парады сезнең белән мин Назлы Гөл Сөнгатова. Бүген 15-нче урында Мәскәүдә торып саф татар телендә җырлаучы Айрат Сафин. Җәй булуына карамастан, егет үзенә ял итәргә ирек бирми. Менә күптән түгел генә 4-нче музыкаль альбомында дөнья күргән. Калган өчесеннән аермалы буларак, бу дискта безгә яхшы таныш ретро җырлар урын алган. Татар эстрадасының легендалары җырлаган композицияләрне Айрат Сафин үзе башкара. Кызыктырашлы бит җәмәгать. Альбомны алу-алмауны сез үзегез хәл итәрсез, без әйдәгез әле Айрат Сафинга күз салыйк. Yazmadım, yazamadım, kotkada salamadım. Seni tüpküne kümlüm, ürlerine sakladım. Bürge gitti. Özbatkanan biriyle yürek sintip gibi Niksin hislerimle yaşarım elde Koyuluğum jüye hazırlanıp yeri Lakin kürgeç dağın karışından eri Yazmadım, yazamadım Kotkada salamadım Seni tüpküne kümlüm Dürlerine sakladım Yürü yanlarımdan yılmayıp gidesin Elle kuyusuz deyip şulay simkeresin Beşe olmasam da yaratamın diye Dersiz urlarımın elesine gile Yazmadım, yazamadım Vodkada salamadım Seni tüpküne kümlüm Dürlerine sakladım Yazmadım, yazamadım Kotkada salamadım Seni tüpküne kümlüm Dürlerine sakladım Kullar, kullar, kullar birge, birge, birge Yazmadım, yazamadım Kotkada sallanmadım Seni tüpküne kümlüm Ürlerinde sakladım Yazmadım, yazamadım Музыкаль каймакна Розалия Каюмова исемле яшь башкаручы дәвам итә. Җырчы кыз үзе өчен Instagramны 2014 елда ук ачкан.
Шул вакыттан бирле постлар куя башлаган. Профилендә ул аклы каралы, минимализм стилендәге фотоларга урын бирә. Фотолары аеруча зәвыклы булуы белән дә аерылып тора дип әйтергә була. Моннан тыш, иң беренче булып клип премьерасында Розалия нәкъ Instagramга урнаштырган. Хәзер без карап үтәчәк "Сөям" дидең исемле җырга клибы ничегрәк төшкән икәнен беләсегез килсә, җырчының аккаунтына керегез, карагыз, танышыгыз. Без әлегә әзер материалны карыйк. 14нче позиция. Айгөл Рәхимова күптән түгел генә Дубайдан кайтып төште. Ялдан гадәттә бер багаж тәэсирләр, чумадан кием, бүләкләр алып кайталар. Бу очракта Айгөл Рәхимова бөтен стереотипларны да җимерә. Аның җәмәгать үз традициясе. Ул еш кына ялда яңа телефон сатып ала икән. Менә бу җайда искәрмә түгел. Диңгез фонында фото ясаганда Айгөлнең бөтен телефон номерлары, фото һәм видеолары белән iPhone-на кулыннан төшеп китә һәм эштән чыга. Нинди зур архив юкка чыга дип әйтергә кирәк. Инде элемтәсез калган Рәхимова югалып калмый, ачыгыш рәвештә кибеткә барып, үзенә өр-яңа телефон сатып алган.
Жыршы шешкенің Instagram аккаунты ойруша жонлы болуы білен ойрылып тұран. Жыршы фотода кәтті шығарышын уыт локациялар сойлап азапланмай. Барысы да өзіне қос болғанша табиғи һәм бик тә ғади келіп шыға. Бірді ана макияжсыз, бизенмеген ясанмаған келішті көрген була. Концерттан видео һәм фотолар, афишалар, ғаилесі һәм табиғат. Барысы да бірді бар. Хәммәсе дә шешкеннің объективіне леген. Авыл фотосүрәте дигәннән, кем белән, бәлкем дәктәмне шул авылны карап, шешкә ниләр булды сиңа авыл дип аталган җырны язырга да булгандыр. Тыңлык композицияны. Сине сагынып кайткан идем, авыр миңа шундый авыр. Давыллардан калган сыман, давыллардан калган сыман. Хәлсезләнеп ауган авыл, хәлсезләнеп ауган авыл. Нишләдең син авылым минем? Миңа беркем дәшмәде. Ялтлап куйды шишмәләре, ялтлап куйды шишмәләре. Гүя җирнең күз яшьләре, ниләр булды сиңа авыл, кайда синең назлы җилең? Давылларга бирешмәгән, давылларга бирешмәгән. Халкымның син җаны идең, халкымның син җаны идең. Нишләдең син авылым миңа беркем дәшмәде. Ялтлап куйды шишмәләрен, ялтлап куйды шишмәләре. Гүя җирнең күз яшьләре, гүя җирнең күз яшьләре. Хит парадны Рафаэль һәм Динә Латыповлар дәвам итә. Сәхнәдә дә, тормышта да аерылгысыз булган кебек, социаль челтәрләрне дә икесенә берне алып баралар. Динә Рафаэль Латыповлар дигән аккаунт астында җырчыларның үзләреннән, тормышлары турында бик теләп сөйләтәләр, язучылар үз сорауларын һәм тәкъдимнәрен калдыралар. Җырчыларга турыдан-туры мөрәҗәгать итәсегез килсә, нәрсә эшләргә икәнлеген беләсез. Ә без әлегә Рафаэль әфәнденең җырын тыңлап узыйк. Bir yılmayıp qaradın, qaradın nige? Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Şeşlerime ak düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yaşıkşe, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, vartlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, vartlık jitse de. Олина Әхмәтшинның җәй айлары бик актив уза. Университетта сессияны ябарга да өлгермәй, юллама алып 17 көнгә Кырымга юл тота.
Siz hazır aның утрау буенча güzel урыннарында йөрүен күз алдына китергәнсездер. Алина һәр көн иртәнге сәгать 7-дә торып, төнге 3-тә генә йокларга ята. Шушы вакыт аралыгын ул балалар карауга багышлый. Җәйге лагерьдә әйдәман миссиясын үти. Көне буе аяк өстендә йөргә туры килсә дә, диңгез, җылы бриз барлык ару талуларны юкка чыгарды ди. Мин елдан канәгать калдым дип тәэсирләре белән бүлешә җырчы кыз. Yılgan günümüzde, yılmayu yüzü bizde, etiyeni oturasız yem birip durubuzde. Rahmet etiyeni diviz, tuğan canlı itim bizni ustirgenlerigizge. Eye şol, şolay şol, ustirgenlerigizge. Eye şol, şolay şol, ustirgenlerigizge. Damlarımız, koyğıda sunalğanbız. Her birimiz tuğan için ullerlik tuğanlarımız. Ama singil inni abi birisinden birisi şefşani. Koya koysana da yarray. Eye şol, şolay şol, koya koysana da yarray. Eye şol, şolay şol, koya koysana da yarray. Eye şol, şolay şol, koya koysana da yarray. Kuşulaşıp gitken biz de tuğanılaşıp bitkenmiz. Tanış muңlar, siz yaratkan jırlar. Tatar radiosunun popüler hitleri instrumental yangıraşta. Grandios şanlı konser. Grandios şanlı konser. 21 oktyabr. Piramida. 297 43 77. Яраткан җырчыларыгыз Дәрбишиләр бистәсендә. Татарча Солянка. Ландыш, Ришат Фазлыахматов, Илмира Нахимова, Ирка, Мөнир Рахмаев, Хамдуна Тимергалиева, Рисат Хамзинира Рамазановлар. 13 сентябрь. Сәйдгалиев исемендәге Мәдәният сарае. 8927 414 78. 6+. Җәй буе яңгыраган җырларны тыңларга килегез. Татарча Солянка җәйге хитлар. Айгөл Рахимова, Ләйсән Гыймаева, Илназ Бак, Венера Ганеева, Ландыш, Маяс Фасыйхов, Әлфинә Әзгамова, Рафаэль Дина Латыйповлар һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 22 сентябрь. Филармония 297 43 77. 6+. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. 9-нчы позициядә җәмәгать Салават һәм Гүзәлем. Август айында Гүзәлемнең туган көне булып узды. Бу истәлекле датаны әлбәттә инде булай гына уздырып җибәргә ярамый. Менә Гүзәлем дә дус кызларын җыеп, рәхәтләнеп күңел ача бәйрәм итә. Ә менә Салават Миннеханов кайда булды дигән сорау тугандыр сездә. Шулаймы? Анысын мин белмим. Ә менә Гүзәлемгә нинди бүләк ясаган әйтә алам. Бриллиант белән бизелгән йөзек. Менә кызым минем килен булып төшкәндәй, килгән күлмәгем килешеп торып.
Нәрсе булды? Әбейсе, мен сені шунды яратам. Мәңгіге бірге шулай. Яшарға ясын Құдай. Яшарға ясын Құдай. Музыкаль койма хит парадын алға таба дәвам еттік. Еш башқарушы Лилия Хаснулованың «Язларда табылдың» исемлі жырына бірінші клибі дүния күрді бітәлі. Аны сүзінде иркілеп қарарға, өз нәтижелеріңізні ясарға үлгіргенсіздір. Әмин сізге кадр ортында қалған бір қызықлы сіріні ашимәлі. Ушақ янашасындегі эпизодны түшіргенде Лилияның курткасына үшкінләге. Ең аптырашта қалдырғаны шул, Лилия һәм операторлар шуның қадар ішке берілелер, bu шырақны сизмиде қалалар. Сюрпризні Лилия үйіне қайтқаш қына көре. Ең мұхиме Лилия сау сәлемет, клип оңышлығына түшірілген, қазір инде курткаға қарап, шул күндеріне сағынырға ғына қала. Қышларының ақ бураны бүләге шатнама, суығы түзерлік янәшә болғанда сүйгенім, күріне матурлы güzellik. Yazlarının iyiside düsüde süyüden turbanını bilmedim. Vardın yan şeşkege kümeliді yazılarda tabudun süygenim. Yazlarının iyiside düsüde süyüden turbanını bilmedim. Vardın yan şeşkege kümeliді yazılarda tabudun süygenim. Күзләрем муллыкта шулайда ялгызым, байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы, йөрәкне җылытып өлгермәй. Язларның исидә төсидә сөюдән торганын белмәдем. Бардын ян шешкәгә күмелде язларда табудың süygenim. Yazlarının iyiside düsüde süyüden turbanını bilmedim. Vardın yan şeşkege kümeldi yazılarda tabudun süygenim. Популяр жыршы Ирке социаль шелтерлерде актив тормыш алып бара. Соңғы яңалыклар, концертлардан чыгышлар, фото һәм видеолар даими рәвештә тулыланып тора. Моннан берничә ел элек бик ачылып сөйләргә яратмаган шәхси тормышында ул биредә ачып сала. Ире Артур эш кызы да Instagram блогында еш кына күренә. Бу активлык иссез узмый. Күптән түгел генә Иркәне күзәтеп баручылар 40 меңгә җитә. Әфәрин! Яр була, пар буlalımay, yaratışkan yarları bula, bir can bulalımay, bula bir can bulalımay. İki olma, iki gel, iki akışınlar bel, iki ayrılmaz kanat. Mini seni yaratam, yarat, mini canım yarat. Mühim yaratuğun bilen mine hürmet etüven, mine hürmet etüven. İki olma, iki gel, iki akışınlar bel, iki ayrılmaz kanat. Mine seni yaratam, yarat, mine canım yarat. Ayıplı bulgan şak bulla, sabır kişi tabasın. Şilteliyat qarashlardan meni saqlab qolasın, meni saqlab qolasın. İki olma, iki gel, iki akışınlar bel, iki
9 җырчылар арасында иң популяр Instagram аккаунтын бишлеген төзесәк, биредә Ландыш Нигъмәтҗанова да булачак. Бүгенге көндә аның артыннан күз алдыгызга китерегез 69 меңнән артык кеше күзәтә. Мөгаен сез бу чыгарылышны караганда, әлеге сан 70 меңгә җиткән булыр. Җырчы булудан кала бу популярлыкның тагын бер сире бар дип уйлыйм әле мин җәмәгать. Шунда Ландыш еш кына балаларын видеога төшереп кертә. Сабыйларның йөзе кемнең генә күңелен эретми икән. Рәсми аккаунттан кала Ландышның фан битләре дә берничә. Ягъни, аның иҗатын яратучылар үзләре җырчыга багышланган аккаунт ачканнар һәм инде Ландышның беренче чыгышларын үзләре табып, интернетка урнаштырып баралар. Yarattım, min sina süygenim, üzülüp janattım, yağımlı karşı, şu balta uyları, tüze battı, tuttur yüreğime siyuğu, hazirinde, uzuzime taballı vurum, tüze battı, tuttur yüreğime siyuğu, hazirinde, min bitsinin mehabetin kılır. Şuraya bir de sağ. Популярлар рейтингының бишлеге каршына да килеп бастык. Игътибар үзәгендә Ришат Фазлы Әхмәтов. Җырчының Инстаграмына 27 мең подписчик язылган. Ә үзе ул нибары 150 кеше тормыш артыннан гына күзәтә. Ришатның Инстаграмын ачу белән тагын бер әйбер күзгә ташлана. Җырчы һәр фотода шат елмайган. Моңсуланып төшкән бер генә фото бар микән дигән сорау белән бөтен лентасын астан алып үскә кадәр карап чыгарга туры килде. Ышанасызмы, юкмы? Тапмадым. Үз профиленә кергән һәр кешене Ришат Фазлы Әхмәтов елмаеп каршы ала. Ә без елмаеп сүзне әйдәгез әле үзенә тапшырыйк. Үткәнсеңдер әткәй, кайталмадым. Читтә йөртте язмыш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады. Ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән сайын акыл керә. Яш керәсең әткәй төшләремә. Сагышларым тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнегә. Кайткан сайын безне каршы ала. Үй каршында үскән миләше. Сагынабыз сине барыбызда. Кирәк чакта җитми киңәше. Еллар үткән сайын акыл керә. Музыкаль карьера төзү белән беррәттән Олимә Сафина бьюти яңалыклар белән дә кызыксына икән. Чыгышлардан буш вакытта ул салонда эшли, креатив прическалар ясау белән шөгыльләнә.
Әміне жай көне махсус курсларда узып қайтқан, хәзір менә әлеге юнәлештә тәҗрибә туплый. Алимә хобби турында ачылып сөйләсә, музыкаль яңалыклары белән бүлешергә ашыкмый. Ләкин мин берәйберне сезгә әйтә алам. Тиздән күптән көтеп алган беренче клибы дөнья күрәчәк. Ләкин бу инде бөтенләй башка тарих. Монысын вакыт күрсәтер. Әлегә Алимә Сафина Урман күле композициясе. Урман күле түгәрәк, килик җаныем бергәләп, сөюне сүз белән генә бетерә алмам сөйләп. Урманнары күлләре, алан тулы гөлләре, кеменең генә шуны күреп хушланмас хисләр улы гүя урман, керсең адаша торган, син мине гашык итеп ихластан яраттырган, үзеңә караттырган. Урманнарда йөрербез, күлендә су керербез, гомергә без бергә дигән вәгъдәләрне бирербез. Урманнары күлләре, алан тулы гөлләре, кеменең генә шуны күреп хушланмас күңелләре. Хисләр улы керсең адаша торган, син мине гашык итеп ихластан яраттырган, үзеңә караттырган. Дилия Әхметшина бик актив тормыш алып бара торган җырчы кыз. Аның маршруты артыннан күз ярмый. Көннең һәр минутта язып куелган диярсең. Шушы мәшәкатьләр арасында Дилия ял итәргә дә онытмый. Күптән түгел менә беренче мәртәбә палаткада кунган. Бу көн минем өчен вакыйгаларга бик бай булды дип уртаклаша. Беренчедән куеп көчле яңгыр яуган. Икенчедән карталары юешләнеп хайран гына адашып йөргәннәр. Өстәвенә зур бармак кадәр чебеннәр тыңгылык бирмәгән, биетеп торган. Кыскасы, Дилия мәңге онытылмаслык маҗараларга бай булган уикендлар оештырган. Сөрмишә йөрмә хисләреңне, күңелен яратса түземсез. Бер мизгелдәй кыска гомерләрне сөйми яшәүләрең нигезсез. Алдама җанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп. Типкәнем миндә хаталамам җаным, сине генә сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Бәйләмиңа сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын. Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын. Алдама җанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп. Типкәнем миндә хаталамам җаным, сине генә сөеп.
Кеше турында күбрәк беләсегез килсә, Instagramына язылыгыз. Чираттагы резидентыбыз да менә Instagramга тормыштан үзекләр урнаштырып бара. Динә фото һәм 2 җөмләлек коры язма белән генә шикләнми. Аккаунтын мини-блог сыман алып бара. Үзенең күргән белгәннәре, тәэсирләре турында тәмләп язып бара. Бу аккаунтта төзелештә ясалган да, футбол кырында ясалган да фотолар бар. Сыйфатлы һәм якты итеп төшерелгән фотолар артыннан 1083 подписчик карап бара. Без әйдәгез әле Динә Вәлиеваның үзенә карыйк. Хыялларым дип аталган җырга төшерелгән клип. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар, мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Бу атнада лайыклы беренче урыны белән Роза Мустафиеваны тәбрикләргә була. Ул атнаның абсолют лидеры. Роза ханымның да интернет активлыгы турында сөйләшеп алыйк әле. Җырчы Одноклассники һәм ВКонтакте социаль челтәрләрендә утырырга ярата икән. Биредә үземә кирәкле мәгълүматны эзлим, саклап калдырам һәм әлбәттә җырларым белән уртаклашам ди. Ә менә Instagramга килгәндә, күз көнне теркәләчәкмен дип зур-зур планнар да төзеп куйган инде җырчы. Без көтәбез һәм нишлибез? Әлбәттә инде Роза Мустафиеваны карыйбыз. Әгәр инде ирләр ялы икән, саран яшен күздән тамызып, юатмагыз зинһар китегез сез, үзең генә ялгыз калдырып. Ирләр ялы сүзсез үз эшендә, сез аларга бер тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Ирләр ялый сүзсез үз эшендә, сез аларга бер тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Яратмыйлар алар күз яшьләрен, көчсезлеккә аны саныйлар. Юатулар килә яратудан, шуны бер дә аңлый алмыйлар. Ирләр ялый сүзсез үз эшендә, сез аларга бер тимәгез. Күрсәтмиләр күңел йомшаклыгын, яннарына якын килмәгез. Ирләр ялый сүзсез үз эшендә, сез аларга бер тимәгез.
Жырчыларның да инстаграмнарына күзәтү ясап чыктык. Иң популяр аккаунтлар рейтингын белгечләр төзесен, біз музыкаль фронтта популяр булганнарны ачыкладык. Бу музыкаль каймак иде. Сезнең белән мин Назлы Гөл Сөнгатова булдым. Исән сау торыгыз.